Ширмешән районының Әмир авылы халкы тарихи вакыйга шаһиды булды. Биредә капиталь ремонттан соң авыл мәчете ачылды. Тулырак безнең махсус репортажда. Ачылышны Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Коръән аятләре укып башлап җибәрде. Ул мәчеткә җыелган халыкка Рәҗәб ае һәм аның фазиләтләре хакында бәян итте. Рамазан ае, ураза тоту һәм изге айны үткәрү тәртипләре турында сөйләде. Шахбан 8-нче ай. Минем аем. Ва Рамадану шахру уммати. 9-нчы ай Рамазан исә минем өммәтемнең ае дип әйтеп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Аллаһ шөкер. 3 изге айга без аяк бастык. Аллаһның ай булгачыннан бигрәк тә бу айда Аллаһның китабына карарга, бу китап буенча яшәргә насыйп булсын барыбызга да. Иншаллаһур рахман. Әмир авылының мәчете 1991 елда таштан салына. Авыл халкы алдына мәчетне зурайту бурычы килеп баса. Нәтиҗәдә бу эшне авыл халкы белән киңәшләшеп, шул җирлектән чыккан иганәчеләр, Әмир авылында туып үскән, күп еллар Сургут шәһәрендә эшләп гомер кичергән Фазыл һәм Миндар Әгләмовлар башкарып чыга. Ә шушы җирлектә яшәүче Азат Ихсанов төзелеш бригадасы белән җитәкчелек итә. Әлеге фидакарь затлар мөфти кулыннан рәхмәт хатлары алды. Тантанада шулай ук Ширмешән районы башлыгы Фердинанд Дәүләтшин катнашты. Гыйбадәтханәне төзекләндерергә алынган эшмәкәрләрнең берсе бик күп игелекле проектларны оештыручы иганәче Миндар Әгләмов үз чыгышында бу изге эшкә алынуы, зур күләмдә ремонт, төзекләндерү үткәрү белән таныштырып үтте. 90нчы еллар башында төзелгән мәчетнең таушалып баруына аның күңеле әрни. Ширмешән үзәгендә әнисе истәлегенә мәчет төзеткәннән соң туган авылындагы гыйбадәт йортына ремонт ясатырга сүз бирә. Башта 2-3 айда тәмамлап булыр кебек тоелган эш шактый күп хезмәт сорый. Мәчетнең бары диварлары гына калып, калган бар җире кабаттан төзекләндерелә, өстәп янкырма төзелә. Хәзер мәчеттә ир-атларга һәм хатын-кызларга намаз уку өчен иркен заллар, ифтарлар һәм ашлар үткәрү өчен махсус бүлмә, таһарәтханә, ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым уку класслары бар. Динне күтәрәбез дип уйлыйбыз икән, халыкны саклап калабыз. Халыкны саклап калабыз, дин аркылы гына саклап калабыз. Бүтәнчә җайда, нидә, гореф гадәтләрне, телне. Шуның өчен без тагын класслар, уку класслары да оештырдык. Без динебезнең асылына кире кайтмыйча, милләтне саклап кала алмыйбыз. Аны без бөтенебез аңласак та ишебезгә, калыбызга карап килеп төшмәгән әле ул. Ник дигәндә, гаиләдә хәзер инде русча күчеп барабыз. Гореф гадәтләре кадр бакча башында калды. Юк, җәмәгать, алай булмый. Анасын бөтенебез дә күнәшәкбез. Шуның өчен тотынык әле без укудан, балаларга дөрес дини тәрбия бирүдән үзебез тәүбә кылып, менә шул матур мәчетләрдә белем алып, үзебезнең рухи байлыгыбызны арттырыйк. Бер туган Әгләмовлар туган авылларыннан еракта, Сургутта яшәсә дә, Әмир тормышын һәр вакыт кайгыртып тора. Төрледән-төрле игелекле проектлар оештырып, авыл халкына ярдәм итеп яши. Авыл халкы да аларга рәхмәтле. Рахматуллаһи ва баракатух. Авылымның хөрмәтле кешеләре. Мин сезне сәламлыйм бүген мәчетнең ачылу көне белән. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Шул балаларга Аллаһның рәхмәте яусын. Калипләре киң, иманнары ныклы булганга шундый эшне эшли. Беренче калиптән килә, юмартлыктан килә, үзенең бөтен мөлкәтен шунда биреп, шул күз алдында торгызган шул мәчетне барысына да Аллаһның рәхмәте яусын. Ширмешән районы мөхтәсибе Рамил хәзрәт Ибраһимов яңартылып, төзекләндереп ачылган мәчеткә Әмир авылы халкы тарафыннан Әгләмовларның әтиләре исеме, Әгъзам исеме бирелде дип игълан итте. Авыл халкы, район халкы исеменнән менә бу мәчеткә инде аларның әтиләренең исем кушырга, исемнәрен кушырга инде Әгъзам исемне дип мәчеткә җәмәгать шундый күркәм тәкъдим итәм инде, шундый күркәм матур исем кушырга дип инде. Әгъзам исеме бөек, югары дәрәҗәле дигәнне аңлата. Димәк, әлеге Аллаһ йорты әмирлеләрне бөек эшләргә рухландырып торыр. Амин, шулай була күрсен. Идел Кыямов, Кадрия Мирсияпова, Татарстан яңалыклары.